Kandıra kala kırsak üstünden gelip sırt kokkan olmadı. Kıymet! Yırtta bitirer. Sen kanını çağırmışı bileriz var don olsun. Театр, үзе бер сихри дөнья. Аның сихри көчен бары тик сәхнәгә аяк баскан, рольгә кереп геройның хис кичерешләрен тамашачыга җиткерә алган, театр сәнгатенә хөрмәт һәм ярату хисләре белән янып яшәгән кеше генә аңлый ала. Шулай ук Кәрим Тинчурин исемендәге 7нче Халыкара милли драматургия театр конкурс фестивалендә катнашу бәхетенә ирешкән мәктәп укучылары да. Бәйгене ул кабызган утлар балкышы дип атаганнар. Аны йомгаклау этабы Казаныбызның Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында үткәрелде. Әлеге чара театр инициативасы белән Мәдәният, фән һәм мәгариф министрлыклары тарафыннан оештырылды. Бик кирәк әйбер, нәрсәшенең дип әйткәндә, монда инде менә күп кенә инде звоноклар булды. Менә соңга калабыз, 2 көнгә соңга калабыз, бу балаларның эшләрен алыгыз инде дип. Мәктәптән, районнан шалтыраталар. Күренеп тора. Бала үзегенә әзерләнмәй, классы белән бергә әзерләнә, мәктәп белән бергә әзерләнә. Инде район белән бергә әзерләнәләр. Конкурс 3 этаптан торды. Беренче этап мәктәпләрдә, икенчесе район күләмендә узды. Чиратта республика этабы. Мәртәбәле жюри әгъзалары составында Мәдәният, мәгариф министрлыклары вәкилләре, Тинчурин театры артистлары, режиссерлары. Бәйгегә мәктәп укучылары Кәрим Тинчуринның пьесаларыннан берәр өзек, монолог яисә җыр, шулай ук рәсем эскиз әзерләргә тиеш иделәр. Конкурста катнашу өчен 200дән артык рәсем эскиз, 30 спектакльдән өзек, 35 монолог, 25 җыр килгән. Мәйсәрә җырын сайладым, чөнки ул миңа бик ошады, и ул нәкъ минем турында. Монда килермен дип уйламаган идем, аңа да өметләмәгән идем дә, һәм бар кеше дә монда бик нык танытлы, сәләтләре бик нык. Кәрим Тинчуринның кайсы гына пьесасын алма, һәрберсе гади халык тормышын, татарның милли гореф-гадәтләрен, яшәешен һәм проблемаларын чагылдыра. Аның һәр әсәре бүгенге көн белән аваздаш. Конкурска балалар нык әзерләнеп килгәннәр. Бу аларның киемнәрендә дә, чыгышларында да, сәхнәдә үз-үзләрен тотышларында да күренде. Нинди генә образларны тудырмый үзләре. Зәңгәр шәлдән Мәйсәрә, Биш абыстай, Американнан Искәндәр, Сүнгән йолдызлардан Сәрвәр һәм башкалар. Һәр көн белән, безнең руководитель белән без актив залда, безнең мәктәптә көн саен сүзләрне, үзебезнең киемнәребезне, бөтенебезне алдык, аннары сүзләрне өйрәндек. Миңа бик ошый Мәйсәрә. Менә шуңа күрә мин бу рольгә кызыксынып, аны уйнарга теләдем. Сәхнәдә рәсем эскиз номинациясе җиңүчеләрен бүләклиләр. Рәсем остасы Рәфкать Вахитов егет-кызларның матур һәм нәзакәтле эшләрен югары бәяли. Чын рәссамнар чыгарлык укучылар булар дип киләчәккә фатихасын бирә. Ә күренекле шагыйрь Рафис Корбан катнашучыларның һәрбер образга җитди килүләрен һәм рольләрен бөтен тырышлыкларын куеп уйный алуларын ассызыклады. Biz Тамчы театр түгәрәгендә итрәштән Biz Кәрим Тинчуринның шушы бәйрәменә беренче генә килүбез түгел. 3нче ел без менә гран-при алдык һәм менә бу бәйрәмгә дә бу конкурска бик ныклап әзерләндек. Безнең балаларыбыз янып, шуны теләк белән эшлиләр. Хәтта аларны репетициянең ирләренә кайтарып җибәрү мөмкин түгел. Фестивальдә гран-прига лаек дип саналган егет-кызлар Кәрим Тинчуринның портреты сурәтләнгән Бәллүр Кәрим сыны алу бәхетенә иреште. Беренче, икенче, өченче урын ияләре исә дипломнар, кызыксындыру бүләкләре һәм шәхси призлар белән бүләкләнделәр. Конкурс-фестиваль яшь үсмерләргә зур сәхнәдә үзләрен күрсәтергә, хыялларын тормышка ашыру өчен беренче адымнар ясарга мөмкинлек тудырды. Оештыручылар фикеренчә, фестивальнең киләчәге зур. Амин, шулай булсын. Яшьләр кабызган утлар сүнмәсен, ул утлар тагын да яктырак янсыннар.